Бисмиллахи рахмани рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика лах ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух саллаллаһу алейхи ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Аллаһның бөек нигъмәте белән хәдисләр укуыбызны дәвам итәбез. Һәм инде безнең җәннәт белән җәһәннәм бүлеге һәм чираттагы хәдисебез 1497 хәдис Ан Сa'д ибн Аби Ваккас. Сәгъд ибн Ваккас хәбәр итә, радыяллаһу анһу, ани Нәби саллаллаһу алейхи вә сәлләм калә ләү, ләү әннә ма юкиллу зуфуру мимма фил җәннәти бәдә лә тәзәхрафәт ләху хавафикус самавати вәл ард. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйткән, әгәр җәннәттән тырнак хәтле бер бәләкәй генә урын ачылса шушы дөньяга, Җәннәттән тырнак хәтле генә бер бәләкәй генә урын ачылса шушы дөньяда, җир белән күкнең ялтыравы тагын да матураер иде. Җир белән күкнең ялтыравы тагын да матураер иде. Валау анна раҗулан мин әһли җәннәти итталага бада фәбада асавируху латамаса дау аш-шамси кама татмису шамсу дау ан-нуҗум. Һәм әгәр Әгәр җәннәт әһеленең, ягъни җәннәткә кергән кешенең кулындагы браслеты бу дөньяга чыкса, ягъни кулындагы браслеты бизәнгече, браслеты бу дөньяга чыкса, шушы браслетның нуры, шушы браслетның нуры кояшның нурын томалар иде. Кояшның нурын томалар иде. Ничек? Ничек иттереп кояш йолдызларның нурын томалый? Әгәр төнлә карасак, йолдызларны күрәбез. Йолдызларны күрәбез. Ләкин кояш чыккач, йолдызлар күренми. Ни өчен? Чөнки кояш шушы үзенең нуры белән э, шушы йолдызларның нурын томалый. Ягъни кояш йолдызлардан яктырак. Һәм шулай ук җәннәт әһелләренең җәннәт әһелләренең берсенең генә шушы бер браслеты шушы дөньяга чыкса, ул шушы яктыргыч белән, үзенең ялтыравы белән шушы кояшның нурын томалар иде. Кояшның нурын томалар иде. Бу хәдистә шулай ук җәннәтнең гүзәллеген, җәннәтнең гүзәллеге һәм матур сыйфаты. Бу дөньядагы әйберләр, ягъни бу дөньяда булган нәрсәләр, бизәнгечләр, алтыннар, без ишеттек, җәннәттә алтын булачак, җәннәттә көмеш булачак, җәннәттә эрҗин, э, э, энҗе мәрҗән булачак. Һәм инде без әлбәттә ишетсәк, җәннәттә алтын була дигәч, әлбәттә бу алтын бу дөньядагы шикелле түгел. Әгәр без ишеттек икән, э, җәннәттә энҗе мәрҗән булачак. Җәннәттәге энҗе мәрҗән бу дөньядагы энҗе мәрҗән сыман түгел. Һәм инде шушы хәдистә килгәнчә, аннан чыккан шушы браслет бу дөньядагы хәтта кояшның яктылыгын томалар иде. Аллаһу алям.